Хәерле иртә! Эфирда Татарстан яңалыклары, студиядә Ания Гыйбадуллина, безнең бүгенге чыгарылышта. Сәламәтлек үзебезнең кулда, республикада яшүсмерләргә ковидтан прививка ясау дәвам итә. Татарстанда балалар өчен цифрлы дәресләр укыта башлыйлар, ул башлангыч сыйныфларга да исәпләнгән. Чит илдә стажировка узу яки укыту мөмкинлеге Алгарыш республика программасына гаризалар кабул итү тәмамлана. Авырулар буенча күрсәткечләр мониторингыннан башлыйбыз. Узган атнада Татарстанда антирекордлар теркәлде. Авыручылар саны бер тәүлектә 3 меңнән очрактан артып китте. Мөрәҗәгать итүчеләрнең 73 процентында омикрон штаммын ачыклыйлар. Ул күпчелек очракта ОРВИ формасына күчә. Бөтен республика буенча балалар да авырый, дистәләгән мәктәп балалары дистанцион укуда. Ял көннәрендә мәктәпләрдә генераль җыештыру һәм бактерицид лампалар ярдәмендә зарарсызландыру үткәрелде. Иртәнге фильтрлар эшли. Теманы дәвам итеп, республикада 12 яшьтән алып 17 яшькә кадәр яшүсмерләргә ковидтан прививка ясау дәвам итә. Чаллыдагы байтак поликлиникалар әлеге чарага кушылды. Шәһәргә вакцинаның беренче дозалары гыйнвар ахырында ук кайтарылган иде. Яшүсмерләргә Спутник М дигән аз дозалы вакцина ясала. 16 яшьлек Сергей Садовников үз теләге белән ковидтан прививка ясатырга булган. Шәһәргә Спутник-М вакцинасы кайтарылгач, беренчеләрдән булып поликлиникага килгән. Я решил привиться, потому что сейчас идет сильная эпидемия. Ковид йогышының бик таралган чагы. Хәзер үзеңне сакларга кирәк. Мин дә вакытында прививка ясатырга уйладым. Өченче балалар поликлиникасына прививка ясатырга берьюлы егермеләп яшүсмер килгән. Прививка бары тик ата-аналар ризалыгы белән генә ясала. Алар балаларын озатып йөри. Мои родители изначально были против. Потом они согласились на вакцинацию. Әти-әнием башта прививка ясатуга каршы иде, соңрак ризалык бирделәр. Йогыш йоктырып авырганчы, алдан саклану чарасын күрсәң, яхшырак бит. Прививка ясаткач, барыбер тынычрак. Сәүдә үзәкләренә, спорт залларына да иркенләп йөри аласың. Ковидтан котылу юлы, вакцина дип уйлыйм. Процедура алдыннан табиб яшүсмерләрнең үпкә, йөрәген тикшерә, тән температурасын, кан басымын үлчи. Бу, вакцина ясарга ярыймы-юкмы икәнлеген ачыкларга мөмкинлек бирә. Перед любой вакцинацией, конечно же, проводятся разъяснительные информационные. Яшүсмерләргә прививка ясату алдыннан аңлату эшләре алып барыла. Пациентларны поликлиникага чакырабыз. Без яшүсмерләргә прививка ясау өчен атнаның бер көнен билгеләдек. Процедура һәр чәршәмбедә иртәнге тугызда башлана. Белгечләр сүзләренә караганда, вакцина үзен нәтиҗәле күрсәткән. Өлкәннәр вакцинасыннан концентрациянең ике тапкырга кимрәк булуы белән генә аерыла. Спутник-М шулай ук 21 көн аермасы белән ике тапкыр ясала. 12 яшькә кадәрге балаларга, хроник кискен вируслы авыруларга яки аллергик реакция булучыларга прививка ясау тыела. 15 яшен тутырган яшүсмерләр өстәмә рәвештә үз ризалыкларын да бирә. Табиблар билгеләп үткәнчә, тулаем алганда, яшь пациентлар вакцинаны җиңел кичерә, бераз тан температурасы күтәрелергә, хәлсезлек кенә булырга мөмкин. Фәнис Мөхәммәтов, Илмира Гайнетдинова, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Мәктәп укучыларының бүген республикадан китмичә халыкара белем алу мөмкинлеге бар. Татарстанда цифрлар дәресләре, музыка турында беренче тема старт ала. Аны цифрлы интеллект ничек язуы, ничек электрон тавыш булдыру, музыка белән IT арасында нинди бәйләнеш булуы турында сөйләнә. Дәресләр хәтта иң кечкенә беренче сыйныф укучылары өчен дә җайлаштырылган. Чит ил тәҗрибәсеннән соң бүген республикада Алгарыш республика программасына гаризалар кабул итү тәмамлана. Бу чит илдә стажировка узу яки укыту мөмкинлеге. Документларны Мәгариф министрлыгында кабул итәләр. Ял итү өчен сәфәрләрне алдан сайларга кирәк. Илдә туристик кэшбэк программасының яңа этабы старт алды. Сәяхәткә 30 апрельгә кадәр Россиянең теләсә кайсы төбәгенә чыгарга мөмкин. Быел әлеге программадан файдаланучыларга 5 миллиард сум акча бүлеп бирелер дип планлаштырыла. Сәфәргә кайчан чыгарга һәм акчаны кайчан кире кайтарып алып була? Хәбәрчебез кызыксынды. Сочида, Алтайда һәм Көньяк Уралда чаңгыда шуалар. Казан, Мәскәү, Санкт-Петербург, Калининград тарихы белән танышалар. Туристик кэшбэкның беренче ике атнасы эчендә бу юнәлешләр популярлар рәтенә керде. Уңайлы, отышлы программаларга ихтыяҗ узган ел белән чагыштырганда ике тапкырга арткан. Кешеләр ил буенча актив сәяхәт итә, турыдан-туры дәүләт ярдәме булгач, бигрәк тә. Бик күп тәкъдимне сайлау мөмкинлеге бар. Сейчас, конечно же, очень актуальны поездки в санатории, где можно заняться здоровьем и пройти постковидные программы. Болар беренче чиратта Сочи һәм Кырым шифаханәләре, Кавказ минераль сулары, Алтайда Белокуриха, Уралда, Башкортостанда һәм Төмән өлкәсендә зур шифаханә комплекслары. Акциядә катнашу шартлары элеккечә үк. Махсус программада теркәлергә, сәфәр өчен Мир картасы белән түләргә кирәк. Счетка тур яки яшәү бәясенең 20 проценты, күп дигәндә 20 мең сум кире кайтарыла. У нас в этом году на программу, напомню, выделено 5 миллиардов. Бездә быел программага 5 миллиард сум бүлеп бирелгән. Аның бер өлеше агымдагы этапка каралган, ә бер өлеше программаның көзге этабына юнәлтелә. Кэшбэк программасы белән 30 нчы апрельгә кадәр сәяхәт итәргә, ә круизга май ахырына кадәр чыгарга була. Туристлар программа эше белән шалтыратып таныша ала, телефон номеры экранда күрсәтелгән. Фанис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Татарстан яңалыклары. Башка темаларга күчәбез. Узган ел йомгаклары буенча агросәнәгать тармагы рейтингында Балык Бистәсе районы 34 нче урында тора. Авыл хуҗалыгының барлык юнәлешләрендә киләчәктә үсеш өчен мөмкинлекләр зур. Бу хакта Марат Җәббаров муниципаль советның отчет сессиясендә белдерде. Утырыш башланганчы Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры районның берничә хуҗалыгында булды, авыл хуҗалыгы продукциясе белән танышты. Балык тоту һәм эшкәртү һәрвакыт Балык Бистәсе районының визит карточкасы булды. Җәен балыгын үрчетү заводын төзүгә ике ел элек керешкәннәр. Узган елның февраль башында суга маймычлар җибәргәннәр. Узган ел җитештерүгә 15 миллион сумга якын акча тотылган. Чыгымнар маймычлар, азык, хезмәт хакы, коммуналь түләүләргә киткән. 72 миллион ярым сумлык балык сатканнар. Эшкәртү цехы ярымфабрикатларны да сатарга мөмкинлек бирә. Предприятиене Марат Җәббаров та бәяләде. Министр шулай ук Габитов крестьян-фермер хуҗалыгында булды. Фермерлар ит, сөт җитештерә, бөртек үстерә. Күргәзмәдә Марат Җәббаров районда җитештерелә торган продукцияне бәяләде. Узган ел йомгаклары буенча республика агросәнәгать рейтингында Балык Бистәсе районы 34 нче урында. 2020 нче ел белән чагыштырганда ике баскычка түбәндәрәк. Министр фикеренчә, районның авыл хуҗалыгының барлык юнәлешләре буенча үз күрсәткечләрен яхшырту өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Игенчелектә күрсәткечләрне яхшыртасы бар. Терлекчелек буенча җитештерү күләме арткан. Узган ел 253 тонна сөт күбрәк җитештерелгән, 17 мең тонна ярым продукция алынган. Хәзер көнгә 46 тоннага якын, ягъни һәр сыердан уртача 14 литрдан артык сөт савыла. Сез районнар арасында 24 нче урында торасыз. Киләчәктә сыерларның баш санын арттырырга кирәк. Сезнең сөрүлек җирләрегез күп. Эшкәртелми торган җирләр проблемасы бар. 1568 гектар файдаланылмый торган җир ачыкланды. Аграр тармакның тагын бер мөһим юнәлеше, хуҗалык итүнең кече формаларын үстерү. Балык Бистәсе районы әлеге рейтингның уртасында. Башка районнар белән чагыштырганда, эшмәкәрлекне уңышлы үстерү өчен сездә мөмкинлекләр күп. Барыннан да элек, бу кулланучылар базары мөмкинлеге. Район хакимиятенә, авыл җирлекләре башлыкларына авылда хуҗалык итүнең кече формаларын үстерү өлкәсендә җаваплылыкны, активлыкны арттырырга кирәк. Марат Җәббаров республика агросәнәгать тармагының былтыргы эш нәтиҗәләренә дә тукталды. Кыенлыкларга да карамастан, икътисад, социаль өлкә өчен уңышлы булды. Авыл кешеләренә теләк бер, темпларны киметмәү. Сессиядә район алдынгыларына мактаулы исемнәр, бүләкләр тапшырылды. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Татарстан яңалыклары, Балык Бистәсе районы. Кама Тамагы районында яшәүче иң өлкән хатын-кызларның берсе Люция Габидуллина 90 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Ул гомерен авыл хуҗалыгында эшләп үткәргән. Сугыш елларында балачагыннан ук колхозда эшли башлаган. Лаеклы ялга чыкканчы фермада маллар караган. Люция апа Хезмәт ветераны, өченче дәрәҗә Хезмәт даны ордены, Бөтенсоюз халык хуҗалыгы казанышлары күргәзмәсенең көмеш медале, башка бүләкләр белән бүләкләнгән. Хәзер дүрт оныгы, оныкларының биш баласы бар. Юбилей көнендә барысы да әбиләрен котларга килде. Район башлыгы Наил Вазыйхов үз исеменнән истәлекле бүләк, шулай ук Россия Президенты Владимир Путинның котлау хатын тапшырды. Монда Мәскәүдән, Кремльдән, Путиндан бер саулык сезгә. Самый главный. 95-кә киләбез, 100-гә киләбез. Алла бирса. Алла бирса. Вот, менә чәчәкләр. Берникадәр тәнәфестән соң дәвам итәрбез. Хәзер алдагы минутлардагы темалар турында. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында Киек каз юлы шигъри музыкаль кичәсе үткәрелде. Габдулла Кариев театры да олпат шәхескә багышлап яңа премьера тәкъдим итте. Татарстанның атказанган артисты Рәмзия Закирҗановага багышланган Матур Сити спектакле. Егерменче гасыр уртасында популяр булган япон хәрби сәнгате яшьләр һәм олы яшьтәгеләр өчен арасында хәзер актуаль. Безнең республика егетләре исә бу айда Мәскәүгә ярышка бара. Хәбәрчебез Искәндәр Гыймалтдинов каратэ турында тулырак белешеп кайтты. Советлар Союзына каратэның ничәнче еллардан үтеп кергәнен төгәл генә әйтеп булмый. Берәүләр 60-70 нче елларда диләр. Әмма 1930 нчы елларда ук НКВД тирәсендәгеләр көрәшнең каратэ төре белән таныш булган диючеләр дә бар. Шунысы хак, халык каратэ турында беренче тапкыр кинофильмнардан карап белә башлый. 1980 нче елларда әле каратэның өйрәнү һәм куллану закон тарафыннан тыелган була. Тик ул вакытта берәү дә әле каратэның кешене нәрсәгә өйрәтү турында белмәгән. Кумитэ у меня не так отточено, как ката. То есть больше тренируюсь ката, занимаюсь этим. Минем кумитэ бик яхшы килеп чыкмый, шуңа күрә катада җиңәргә омтылам. Күп тапкыр Россия чемпионатына җиңүче булып танылган идем. Каратэ мине, беренчедән, тәртипкә өйрәтә. Менә залга кереп килгәч, безгә аңлаталар ничек үзеңне тотарга, сенсей белән ничек сөйләшергә һәм инде оппонент белән ничек сөйләшергә. Аннары гына шөгыльләнә башлыйбыз. Каратэда ун кю, ягъни разряд бар. Аларның һәрберсе билгеле бер төс белән билгеләнә. Япониядә элек андый бүленеш булмаган, ак билбау гына кулланганнар. Шуннан соң остаз шәкертенә билгеле бер вакыттан соң кара билбау биргәннәр. Ләкин Европа халкының менталитеты башка. Аларга үзләренең нәрсәгә ирешкәнлекләрен белеп торырга кирәк. Шуңа күрә төсле билбаулар системасы европалар өчен кертелә. Хәзер инде бу система Япониянең үзендә дә кулланыла. Һәрбер дәрәҗәнең үз таләпләре бар. Кара билбауга имтихан тапшыру җиде-сигез сәгатькә сузыла, ә кайчакта хәтта берничә көн буе тапшыралар. Кара билбауга тапшырганда спортчы егерме-утыз кешегә каршы торырга мәҗбүр. В этом году у нас приехали представители из Перми, Ижевска и Чувашии. Быел катнашчылар Пермьнән, Чувашиядән, Ижевскидан килде. Барлык катнашчылар 500 кеше. Март аенда Бөтенроссия чемпионаты һәм бүгенге ярышта без иң яхшыларын сайлыйбыз һәм киләчәктә аларны Бөтенроссия чемпионатына әзерлибез. Ел саен каратэ секцияләренә йөрүчеләрнең яшьләр саны арта, ә быел кызлар саны башка елларга караганда ике тапкыр күбәйгән. Әти-әниләр курыкмыйча балаларын япон хәрби сәнгатенә бирә. Мәсәлән, Алмаз ике кызын да кёкусинкай юнәлешенә биргән һәм алар өчен һич кенә дә борчылмый. У меня две дочери, обе начали ходить в каратэ. Вот. Одна первый год ходит, другая уже третий год. Им нравится. Минем ике кызым бар һәм алар икесе дә каратэ белән шөгыльләнә. Кечесе бер ел гына әле йөри, олысы инде өч ел шөгыльләнә. Аларга бик ошый. Әлбәттә инде, сәламәтлек беренче урында. Күп кенә ярышларда катнашабыз. Менә күптән түгел Чувашиядә гына булдык. Хәзер Васильевода. Безгә бик ошый. Моя сестра начала ходить в каратэ. Мне тоже начало нравиться каратэ, и я решила тоже этим заняться. Каратэның кагыйдәләре катлаулы, әмма ул авыр җәрәхәтләрдән сакланырга ярдәм итә. Башка кул белән сугырга ярамый. Аяк белән тибү исә шактый авыр һәм аннан саклану да җиңел. Аркага сугу тыела һәм башкалар. Шулай ук каратэның бик күп юнәлешләре һәм мәктәпләре мәгълүм. Мәсәлән, Васильево бистәсендә балалар Сётокан юнәлешендә шөгыльләнәләр. Балалар атнасына өч тренировкада үзләрен ныгыта, ай саен ярышларда катнаша һәм җәй көннәрендә спорт лагерьләрдә унсигез көн бергә каратэ белән шөгыльләнәләр. Да, наши все спортсмены не ограничивают себя тренировками в зале. Часто во время каникул спортсмены выезжают организованно на различные тренировочные сборы. Әйе, безнең спортчыларыбыз залда гына шөгыльләнми. Каникул вакытында без сборларга йөрибез. Ул официаль һәм клуб сборлары. Әти-әниләр сайлыйлар, кем балалар белән бара. Сборларда көн саен ике яки өч тренировка үткәрелә. Егет-кызларга ул бик булыша һәм алар ярышларда үзен яхшы яктан күрсәтә ала. Татарстанга каратэ көрәше 1978 нче елда керә башлый. Әлбәттә, бу әле барысы да рәсми рәвештә рөхсәт ителгән дигән сүз түгел. Шуңа күрә башта тренировкалар качып, яшеренеп кенә үтә. Ә инде 2005 нче елда каратэ өе спорт комплексы барлыкка килә һәм кешеләр әлеге спорт юнәлешенә тагын да кызыгып тартыла башлый. Егетләребезгә уңышлар теләп калабыз һәм аларга ярышта җиңүләргә ирешеп, медальләр алып кайтырга язсын дибез. Искәндәр Гыймалтдинов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Камал театрының кече сәхнәсендә Тамашачы тамашасы спектакленең премьерасы тәкъдим ителде. 12 кеше, 11 хатын-кыз һәм бер егет үзләренең театрга карата мөнәсәбәте турында сөйли. Аларны бер-берсе белән театрга булган мәхәббәт берләштерә. Ә тормышта алар төрле буын вәкилләре һәм һөнәри өлкәләрдә эшләүче кешеләр. Аларның театрга тәкъдимнәре дә төрле. Тамашачы тамашасы Россия өчен чагыштырмача яңа театр алымнары белән эшләнгән һәм Татарстанда дәүләт театры сәхнәсендә куелган беренче спектакль. Театр тамашачы турында проект Галиәсгар Камал исемендәге театр яңа бинага күчәргә әзерләнүе сәбәпле барлыкка килә. Спектакль Камал театрының архитектур концепциясенә ачык халыкара конкурс кысаларында оештырылган. Безгә репетицияләр дә бик ошады, чөнки алар танышу форматында булды. Без бер-беребез белән таныштык, кем нинди сферада эшли, кемдер укый әле, студент. Бер-беребез белән шулар белән шулар турында сөйләштек. Театр турында инде, әлбәттә, лекцияләргә йөрдек, безгә мастер-класслар бирделәр. Музейга йөрдек һәм шулай тора-бара шушы очрашулардан соң ул спектакльгә үрелде. Мин Камал театрының даими тамашачысы буларак, бу проект турында интернет челтәреннән белдем һәм гариза җибәрдем. Менә шул гариза буенча безне 120 кеше арасыннан дип беләм, сайлап алып, шулай без менә әлеге проектны эшләдек. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының кече залында Ки каз уелы исемле шигъри музыкаль кичә узды. Безнең хәбәрчебез дә әлеге кичәдә булып кайтты. Тузан булып очып йөргән атом төше серле. Әлеге кичәдә дөнья, тормыш серләренә кызыксыну уятырлык фикерләр салынган иде. Бер сәгатьлек программа шигъриятне төптән аңлаган тамашачыга сизелми дә үтеп китә. Кичәдә классик һәм заман шигърият әсәрләре яңгырады. Репертуардагы әсәрләр актерның күңеленә якын. Автор фикердәшләре белән күрешәсе килде. Шигърият, шигырь ул үзе һәртөрле атамалардан, һәртөрле ниндидер исем тагулардан өстен. Шуңа күрә мин ниндидер атама белән исем тагып аны атасам, кичәне очсызландыру кебек тоелды миңа. Шигърият кичәләре гадәти өземтәләр белән башлана. Тик бүген тамашчы баштан ук шигъри дөньяга чума. Әсәрләр җыр белән аралашып бара. Илтөзәр Мөхәммәтгалиев һәм Ләйсән Рәхимова шигырьләрне, җырларны үзләре сайлап төзегән. Сценарийны беренче тапкыр гына күреп булмады, чөнки ул сценарий бергә туды, ул иҗат эш бергә туды. Илтизәр белән бергә эшләдек аның өстендә. Шуңа күрә шигырьләр генә, җырлар гына түгел, бу гармония турында, матурлык турында бераз сөйләшеп алу, ниндидер бүлешү үз уй-фикерләрең белән һәм тамашачылар белән, эчке тойгылары белән менә алар бергә-бергә шунда менә Тәңгәл килсә, шушы уйларыбыз, карашларыбыз, ул бик шат булыр идек, бик уңышлы булыр иде дип өметләнеп калабыз, Алла бирса. Шигърият кешене тетрәндерергә, күңелне җылытырга тиеш. Әлеге кичә үз эшен үти. Кичәләр унсигезенче мартта һәм 23 апрельдә тагын бер кат сәхнәдә куелачак. Искәндәр Гыймалтдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Билгеле булганча, сәхнә бик күп тарихи шәхесләрне халык күңелендә яңартырга, аларның исемнәрен мәңгеләштерергә сәләтле. Ә Кариев театрының премьерасында төп герой, күркәм замандашларыбызның берсе. Тамашачыларга махсус Татарстанның атказанган артисты Рәмзия Закирҗановага багышлап, Айгөл Әхмәтгалиева язган пьеса буенча Матур Сити спектакле тәкъдим ителә. Премьерадан безнең махсус репортаж. Йөзләгән төрледән-төрле образ, сезон саен премьера, шуның өстенә театр сәхнәсе белән генә чикләнми, кино өлкәсендә дә танатлы актриса буларак күрсәтә үзен. Болар барысы да, кечкенәдән артист булырга хыялланучы Рәмзия Закирҗанова уңышлары. Аның шәхси тормышы белән якыннан танышкач, көчле рухлы, тормышның ямен-тәмен татып, матурлык, нур сибеп яшәүче актриса икәненә инанасың. Спектакльдә дә тышкы матурлык беренче урынга куелган заманда ихласлыкны, ышанычны һәм яратуны сатып алып булмавы, тормыш акча белән түгел, якты хисләр белән үлчәнүе аның герое аша ачыклана. Психологик яктан тирән актриса, партнерга күп мөмкинлек бирә, ярдәм итә, кызык бәйләнешләр таба белә, ди спектакльнең режиссеры Ринат Әюпов. Менә бу сирәк була торган хәл, юбилярша өчен аерым пьеса язып, аерым спектакль кую ул бөтен театрда да булмый. Ә безнең Кариев театрында ул традициягә керде. Рәмзия Закирзянова. Миңа калса, ул күбрәк психологик тирәнлек белән яши торган актриса. Ләкин ул этапны күп узды инде ул. Тормыш та хәзер авыр, кирәк иде. Менә шундый позитив, шундый дулкында пьеса, э, без комедияне тәкъдим иттек. Э, әлбәттә, комедия ул аңа шулкадәр җитдилек кирәк, эчтән ышану кирәк. Рәмзиядә менә мондый сыйфатлар барысы да бар, ул э, бу образны үзенә җиңдерә алды. Рәмзия апаның бенефисына атап язылган спектакльдә уйнау зур бәхет. Спектакль матурлык турында. Ә Рәмзия ханым, эчке дөнья матурлыгын ача белүче шәхес, дип уртаклашты Татарстанның атказанган артисты Фернат Насыйбуллин. Иң кыйммәтлесе, миңа калса, бүгенге көндә, иң матуры, табигый, Ходай биргән матурлык, гүзәллек. Менә шуннан да матур гүзәллек була алмый, миңа калса. Менә бу спектакльнең дә төп мәгънәсе менә шул, эчке, табигый матурлык турында, йөрәк матурлыгы турында дип әйтәсем килә. Рәмзия апа Бик кешелекле, киңәшләрен бирә, тәҗрибәсе белән уртаклаша инде. Андый актрисалар бик сирәк дип әйтәсе килә. Рәмзия апа белән беренче тапкыр партнерствода уйныйм. Күренә инде барыбер опыт, опыт дигән нәрсә, тәҗрибә, тәҗрибә дигән нәрсә ул гомумән сизелә, сизелмәскә мөмкин дә түгел. Рәмзия апаның гомумән һичшиксез дип әйтергә кирәк, тәҗрибәсе белән уртаклашуы, аның күренеп тора сәхнәдән ничек рольгә әзерләнгәне, аны бит барып күзәтәсең үзеңә, күпмедер дәрәҗәдә әзрәк йомшак, э, матур э, краскаларын урлыйсың дигәндәй, ул исәптән үрнәк. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Альбина Насыйрова Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисе Фәрит Мөхәммәтшин исеменнән татар театрына фидакарь хезмәте өчен юбилярга Рәхмәт хаты тапшырды. Рәмзия Зирәк кызы Закирҗанова, сезгә татар театр сәнгатен, халкыбызның мәдәниятен үстерүдәге фидакарь хезмәтегез өчен чын күңелдән рәхмәтемне белдерәм. Рәхмәт, Илсур Арина ханым. Юбилярны котларга Камал, Тинчурин, Курчак, Яшь тамашачы театр артистлары, коллегалары, курсташлары һәм иң югары бәя бирүче тугры тамашачысы килгән иде. Яшь тамашачы театрын Рәмзия Закирҗанова белән бергә яратабыз. Кариев театрын Рәмзия Зирәк кызыннан башка күз алдына китереп булмый, ди алар. Бу минем өчен чыннан да зур бәхет. Бик зур бәхет. Мин менә бу бик каты дулкынландым, борчылдым, җоклый алмадым. Ләкин барыбер башкарып чыктым дип уйлыйм. Бу бәхет. Бөтен кешегә дә тәтеми торган бик зур бүләк минем өчен. Театр тарафыннан. Аллага шөкер, безнең шундый әйбәт коллектив, мин шундый яратам безнең һәрбер буын артистыбызны. Яшьләр дә үзенчәлекле, безнең буын да. Сәхнәне ярата торган көчле рухлы гаҗәеп актриса. Артистка махсус багышлап язылган пьеса, алай гына да түгел, ул үзе шушы спектакльдә баш рольне уйнау артист өчен иң зур бәхет. Күзләреннән яшьлек ялкыны сүнмәгән, язмышына рәхмәтле актриса. Тагын күп тапкырлар зурдан-зур рольләр, яңадан-яңа иҗади табышлар белән театр репертуарын баетырга язсын сезгә, Киң кырлы, тәҗрибәле шәхес, зирәк ханым Рәмзия Зирәк кызы. Алия Галиуллина, Илдар Галәүтдинов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.